Сәлем шаян тектірмас һәм һәр вақыт қызықсынышан достарым. Бүгін біз сізнің білін оригами ит ясаячақбыз. Мұның үшін бізге қағаз квадрат һәм түслі фломастер керек болашақ. Ішімізді башлап жіберик. Баштан квадратны орталай тұрпышмақ етіп бүклеп қоябыз. Ашып қоябыз һәм екі қырыйны ортаға таба бүклейбіз. Астағы пышмакларны ортаға таба бүклеп қоябыз. Келіп шыққан үш пышмакны мына шулай көтеріп қоябыз. Һәм ашып, кішкене генә квадрат ясайбыз. Икенче якка әйләндерәбез дә кәгазьне, нәкъ шуны ук ясап қоябыз. Аның кырыйларын біз менә шулай ике якка тартып чыгарып куябыз. Хәзер бу пычмакларны бөкләп куябыз. Ә менә бу өлешләрен өскә күтәрәбез. Кәгазьне икенче якка әйләндерәбез. Һәм арттагы пычмакны менә шулай күтәрәбез. Бу өлешне бөкләп куябыз. Һәм туры пычмак итеп ачабыз. Кәгазьне икенче якка әйләндерәбез һәм астагы ике пычмакны менә шулай орталай бөгеп куябыз. Булды. Этнең үзе әзер, хәзер аны фломастер ярдәмендә бизәп кенә куясы калды. Аның борынын буйыйбыз. Әлбәттә, күзләрен ясыйбыз. Колакларын буяп куябыз. Һәм тәпиләрен. Торгына авызын ясыйбыз. Матур итебез әзер.